Ирина Хамидуллина, Исхакилар кирәк дөньяга. Ватаныңның бейек баласы син, горур милләтеңнең зур улы, халкыңның син дахи ясучысы, мәңге сүнмәс якты бер нуры, яшеннәрдәй килеп кердең дә син, җафа чиккән татар күңеленә, халкым, телем диеп әйермәдәй, күтәрелдең йөрәк түренә. Газап буган чакта бугазлардан, богаулаган чакта кулларың, милләт дип киңәш сорар өчен сиңа килгән татар уллары. Туры сүзең, кыю фикерләрең, маңкортларның кискән сулышын, күпме генәләр тормашса да, сүрелмәгән синең тавышың. Йөрәк әрнүләре сагыш аша, Казан, Питер, Кытай тоташкан, француз, герман, Польша җирләренә татар улы барып адашкан. Чит илдән дә даның кайтты синең. Гайрәт биреп, Идел Уралга, маяк уты булып, балкыдың син, юл күрсәтеп, халкың татарга. Урын табылмады туган җирдә, яшен сыман исемең куркытты. Терек җиле белән диңгез аша, милләтеңә даның юл тотты. Онытмады сине бейек халкың, синең исем татар сагында. Милләт язмышына каныкканда, халкың һаман сине сагына. Сагына шул, уйлана шул халкың, татар теле ниләр күрәчәк. Исакинең, Тукайларның каберен кемнәр чәчәк белән күмәчәк. Мин ышанам, телем бетмәс минем, милләтебез яшәр дөньяда. Берләштереп, туплар өчен безне, Исакилар кирәк дөньяга.